Xeyirli kиш, kileşek yaşlar kulunda diye yaratабыз. Kileşekni yaşlarga kaldırır için bugün yaş buğun bilen nindi işler alıp barlasın. Үз илең өчен файдалы шәхес булып формалашуда дәүләтнең ролен инде. Бүген яшьләргә игътибар бармы, җитәрлекме, сүзләренә колак салалармы? Шул хакта кунакларыбыз белән сөйләшербез. Исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Һәм беренче сорау, мөмкин булса, Айгөл ханым сезгә булыр. Яшьләргә юнәлтелгән эш бездә бер кайчанда туктаганы юк диярлек. Бүгенге көндә менә шушы ил күләм проектлар арасында ниндиләрне санарга була? Активларын менә хәзер баручыларын. Хәерле кич. Яшьләргә карата инде безнең игътибарыбыз, мөнәсәбәтебез ул инде елдан-ел үзгәрми. Без һәрвакыт алар белән элемтәдә инде Яшьләр эшләре министрлыгы буларак һәм инде проектларга күчкәндә менә монда инде әйтеп узырга кирәк. Безнең инде республикада гына түгел, Россия буенча да дан казанган, танылган патриот республика үзәге эшләп килә. Ул инде ничә ел дәвамында менә бу барлык патриотик тәрбия яшьләр белән жан парварлык буенча инде алдынгылардан булып эш алып бара. Һәм шулай ук инде без бүгенге көндә республика буйлап авангард үзәкләрендә ачып киләбез. Алар инде Чистайда, Нижнекамскида эшләп киләләр. Хәзер инде бүгенге көндә Шаллы белән Әлмәтләрдә дә аларны инде ашырга һәм арттырырга ниятлибез инде. Инде ил күләм проектларны иткәндә инде ул инде безнең әле әти-әниләргә дә таныш булган Зарница уеннары. Алар инде бүгенге көндә дә шулай ук яшьләр арасында бик популяр булып тора. Инде анда инде район ара, республика буенча без инде командалар үзара ярыша, аннары аларны төбәгара ярышларга җибәреп инде төрле казанышларыбыз, үзебезнең результатларыбыз бар. Мин иң беренче чиратта алдынгылар хәрәкәтен әйтер идем, чөнки ул безнең республикабызда да, илебездә дә шундый иң мөһим юнәлешләрнең берсе. Тимур әфәнде, алдынгылар хәрәкәте балаларны ничек тәрбияли, нинди максатлар куеп, менә нинди максатлы яшьләр күрергә телисез сез? Рәхмәт. Рәхмәт чакырган өчен, рәхмәт сорауыгыз өчен. Әмма дә ләкин алдынгылар хәрәкәте ул проект түгел, ул оешма, ул хәрәкәт, ул мөхиттә һәм ул ил күләм зур хәрәкәт. Безнең республикабызда да бар көчле яшьләр хәрәкәтләре, зур тарихы белән. Шул ук Сәләт хәрәкәте, йылдызлы, созвездие йылдызлык хәрәкәте һәм башкалар. Без санап киткән патриотик үзәкләр дә шунда керәдер, юкмы? Алар барыбер патриотик үзәкләр, алар инфраструктура проектлары. Ә менә бу хәрәкәтләр, шул хәрәкәтләрнең төп идеясы һәм алдынгылар хәрәкәтенең төп идеясы ул яшьләрне берләштерү. Чөнки менә кичкенә яшьтән сине кызыктырган бер юнәлеш белән таныштыру, остазлар белән танышу уңаеннан. Инде менә шул командаларда син үзеңә кызык булган проектларыңны үзең гамәлгә ашыра аласың. Чөнки чын ватанпәрвәрлекне тәрбияләр өчен миңа калса мөмкинчелек булдырырга кирәк. Сиңа кызык булган юнәлештән барып, әллә нинди зур чаралар үткәреп түгел, ә менә конкрет сине мәктәбеңдә, уку йортыңда, районда, менә алдынгылар хәрәкәте 12 юнәлеш буенча эшли. Анда фәндә, монда экология, туризм, медиа һәм аның асылы нәрсәдән ул бүгенге көнне 1500-дән артык клуб бар. Һәрбер мәктәптә һәм ул берләштерә менә битараф булмаган актив, менә кызыклы эшчәнлеккә тартыла торган яшьләрне берләштерә торган. Җыеп булдымы яшьләрне? Менә хәзер берникадәр вакыт узды бит инде. Булыпмы, ул процесс. Аны менә бүген бер кешегә нәрсәдер кызык икән, иртәгә аның кызыксынулары үзгәрергә мөмкин. Һәр вакыт шуңа күрә үзебезгә дә хәрәкәттә булырга кирәк һәм үзгәреп торырга. Әйтик, теге елны без беренче тапкыр оештырдык аниме фестивален. Бу безнең өчен аерым бер дөнья булды. Чөнки күп кенә яшьләр кызыксыналар. Һәм без алар өчен, алар белән бергә аны оештырдык та, һәм яңа яшьләрне җәлеп иттек һәм таныштырдык алдынгылар хәрәкәте белән. Күп еш кына алар юнармия юнәлеше белән дә кызыксына, Сәләттә дә катнашалар, йылдызлыкта да. Төп идея иң-иңнәрне җыеп кына түгел. Менә һәр бала ул сәләтле.
аның өчен мөмкинлек булдырырга кирәк. Ә мөмкинлек ул булдырыла гади бер форматта үзен күрсәтер өчен. Үзегез дә хәтерлисездер, яшь чакта лагерьда булганыгыз бардыр. Бер кайчан сәләттә әйтик, мин сәләттә булдым. Син белеп тә битермисең үзеңдә булган сәләтләреңне. Ә менә кички чарага сәхнәгә чыгып, җырлап җибәрергә кирәк икән, үзеңә генә куркыныч команда белән бергә була. Һәм шулай итеп син үзең белән дә танышасың. Менә алдынгылар хәрәкәте ул һәрбер безнең балалар бакчасыннан алып, менә балага менә шундый мөмкинчелек булдырырга тиеш. Һәм иң мөһим сорау. Сез бер яктан яшьләр, балалар белән бер тулкында, менә күпме сезне беләм, сез һәр вакыт теге заманча карашлы җитәкче булдыгыз. Ә бер яктан сез дәүләт эшлеклесе дә. Һәм дәүләтнең игътибары бармы бүген яшьләргә, балаларга? Ишетәләрме? Менә бу аралашу телләре аерылмыймы бераз? Сез әле туктагыз әле, сез әле монда алар эшләгәндә. Мин субъектив булырга мөмкин. Ләкин әйдәгез фактларны карыйк. 2018 елны безнең республикабызда аерым яшьләр эшләре министрлыгы барлыкка килә. Әле бөтен регионнарда да юк бугай. Әле бөтенсендә яртысында бар. Һәм һәр ел сайын ул артып тора. Аннары 2020 елны Россия күләм яңа закон барлыкка килә. Яшьләр буенча, яшьләр сәясәте буенча. Үткән елны алдынгылар хәрәкәте барлыкка килә. Һәм шулай ук аерым закон шул юнәлешкә багышланган. Менә күп кенә менә шундый күрсәткечләр бар. Һәм миңа калса, ул менә яшьләр сәясәте бүгенге көнне приоритет икәнлеген дәлилли. Инде гафу итегез, шуннан да менә һәрберегез җаваплы өлкәне, юнәлешне сөйли башласагыз гына да бер тапшыру вакыты җитмәй инде. Тимур Җәүдәт улы гомумән 5 тапшыруны туктаусыз сөйли ала. Ләкин әйдәгез без аз булса да бүген килгән һәрбер кунакның үзе өчен җаваплы өлкәсен бераз ачык, менә наш безнең заман, наше время. Без инде гомумиләштереп проект дип атарбыз, кемнеңдер ул чыннан да проект, кемнеңдер фестиваль. Бүгенге көндә менә нинди мөмкинлекләр бирә әлеге фестиваль яшьләр өчен? Ел саен карап барабыз, менә шын артистлар кебек сәхнәдә үзләрен тоталар. Искиткеч. Шуннан да хәерле кичләр. Әлеге фестиваль бик күп мөмкинлекләр бирә. Менә уйлап карагыз әле, без кечкенәдән мәктәптә укыганда барыбыз да ниндидер кружокларда шөгыльләнәбез, шулай бийбез, җырлыйбыз. Ә инде менә мәктәпне тәмамлагач, барыбыз да бит җырчы да була алмый, биюче дә була алмый, алып баручы да була алмый. Күпләр инде сайлыйлар башка профессияны, әйтик, табиб, укытучы, инженер, автомеханик. Һәм инде алар югары уку йортларын тәмамлагач, эшли башлыйлар шушы профессия буенча. Ә инде менә күңелдәге, менә бу иҗат учагы барыбер кала. Һәм менә әлеге фестиваль, безнең заман хәрәкәте, ул инде менә шушындый яшьләрне, эшләүче яшьләрне бергәләшеп җыеп, аларның эштән соң бергәләшеп, җыелып, күмәк итеп, репетициялар ясау, бергәләшеп номерлар булдыру, һәм инде бергәләшеп сәхнәгә чыгуны булдыра. Монда инде без барыбыз да үзебезне зур артистлар итеп күз алдына китерәбез. Бу беренчедән, ә икенчедән инде без әлеге фестиваль белән эшче кешене алга сөрәбез, аның турында сөйлибез, шушындый профессиялар бар, эшче профессияларны популярлаштырабыз, аларны сәхнәгә чыгарабыз. Шулай, чөнки артистлар гына түгел, безнең тормышыбызда беренче чиратта төзүчеләр, табиблар, укытучылар кирәк. Сездән булла, миндә булла, атка кем сала була алайса? Менә сәхнәгә бит инде җырларны, биюләрне чыгарганда да без менә шәхсән шушы профессиялар турында сөйлибез. Һәм тагын бер яхшы ягы, әлбәттә инде бу зур иҗат гаиләсе. Без менә бәйгә барган тагын бер иҗат гаиләсе белән танышып алыйк әле рекламага кадәр. Ул созвездие, йолдызлык, аны инде белмәүчеләр, ишетмәүчеләр юктыр. Менә безнең заманга эләккәнче әле балалар созвездие, йолдызлыкта катнаша. Сез күпме баланы куллашладыгыз менә бу 25 ялгышмасам ел эчендә? 25 еллык тарихы эчендә, якынча дип әйтик инде, безнең созвездие йолдызлык сәхнәләре аша миллионнан артык бала үтте. Ел сайын? Ел сайын
60-тан 80 меңгә кадәр бала катнаша якынча. Алар бөтенесе иҗат белән шөгыльләнә. Алар бөтенесе дә урамда эшсез йөрмиләр. Аларны бөтенесе укытучылары иҗатка тарта. Менә иҗат дигәннән безнең әйтеп китеп бит инде Эльмирада бөтен кеше дә артист була алмый. Нәрсәгә кирәк? Нинди нәрсә бирә ул менә бу иҗат ул балаларга? Ничек ача ул, кайсы яктан? Дөрестән дә барлык катнашучылар да иҗат, мәдәният юлын сайламасалар да, әлеге фестиваль аларга бик зур тәҗрибә бирә. Ничек кулланалар аны алдагы тормышта шушы иҗат өлкәсенә кирип китмәселәр дип сорыйсы килгән иде безнең. Алар үзләрен сәхнәдә тотырга өйрәнәләр. Сөйләшергә, сөйләргә өйрәнәләр. Җырлау өлкәсендә дә камилләшергә мөмкинлекләр бар, чөнки без фестиваль кысаларында мастер-класслар үткәрәбез, түгәрәк өстәлләр үткәрәбез. Шулай... Сезнең менә шушы фестивальдән соңгы тормышлары белән кызыксынып күзәтеп тору практикасы бармы? Ничек дәвам итә ул тормыш? Әлбәттә, аннан чыккан артистларның сәхнә хәлләрен без бик яхшы беләбез. Менә бүгенге көндә татар сәхнәсенең яртысыннан артыгы кайчандыр шушы фестивальдә катнашып, гран-при ияләре булган кешеләр. Әйдә, без аларны искә төшерик әле, нигә без аларны әйтмичә торабыз? Айдар Сөләйманов, Рузиль Гатин, бүген Миланда, Ласкалада солист, Мәскәүнең зур театрында да җырлый. Айдар Сөләйманов, бүген Мәскәү, Казан арасында яши. Михаил Урецкий, Шнитко, Владимир Шнитко, Дина Гарипова. Үзебездә калучылар бардыр бит. Азат Фазлыевны әйтергә булсагыз, Сәйдә Мәчәнов, бик күп дөресен әйткәндә. Бик кызыклы сөйләшү. Белгәнемчә, син дә бит сәләттән, име? Менә сәләт турында. Сез исемен шушы җылылыкны, монда сәләтләр күп булганга. Сәләт турында сөйләшербез. Реклама кадәрендә сәләт дигән сүз дә яңгырады. Җанланып киттек, чөнки һәрберебезнең нидер бер элемтәсе, актив элемтәсе үзелмәгән, һаман бар кемдер үзе сәләттән китсә дә баласын сәләткә алып барып тапшырган. Бүгенге көндә сәләтнең хәлләре ничек? Шул турыда сөйләшеп узык әле. Барыгызга да хәерле кичләр, рәхмәт чакыруыгызга, рәхмәт безне караучыларга. Сәләткә быел 30 ел. Һәм шушы 30 ел эчендә 65 баладан башланган сәләт хәрәкәте бүгенге көндә ул хәрәкәт кенә түгел, ул зур оешмада, системада, технологиядә һәм ел сайын 20 меңгә якын сәләтлеләрне берләштерә торган оешма, яшьләрне, күбрәк мәктәп укучыларын, шулай ук студентларны, аларның әти-әниләрен һәм бу сан артканнан арта, ничек дисәк, хәзерге вакытта сәләт ул bir алан лагерь форматынан башланган булса, бүгенге көндә ул ел дәвамында эшләүче система, 100гә якын зур проект, алар белән бер рәттән сәләт Казанда гына түгел, Татарстан төрле районда эшләп килүче клублар, шулай ук безнең адымнар комплексларында эшләп килүче сәләт сыйныфлары, аерым сәләт мәктәбе һәм ел дәвамында эшләүче аланнар. Әйтик, 94 елда bir алан гына булса, бу көндә инде 50гә якын алан ел дәвамында тормышка ашырыла. Син татар икәнсең, барыбер нинди дә булса бәйләнеш булачак сәләт белән. Я мәктәп аша, я анда ялга бару. Менә шундый тенденцияны күзәтим. Әле моңа өстәп сәләт бит әле халыкара аренага да чыкты. Халыкара ислам илләре оешмасында, ул яшьләр форумында сез Россиянең вәкилләре һәм бу вазифа нәрсәдән гыйбарәт? 2007 елдан актив эшчәнлектән башланган иде. Тимур Җаватул Сөләйманов шушы хәрәкәттә Россияны тәкъдим итеп, аннары тәкъдим итеп кенә түгел, вәкил генә түгел, үзебезнең Татарстанның активлыкны күрсәтеп, төрле проектларны тәкъдим итеп, Татарстанда менә дигән мәйданчык бар, төрле илләрдән яшьләрне кабул итәргә мөмкин һәм гомумән чынлап та Татарстан мөмкинлекләр мөхите дип әйтә алабыз һәм шушы мөмкинлекләрне дөнья күләм таныту форсатынан инде 2012 елда безне шушы ислам илләре хезмәттәшлегенең яшьләр форумының вәкиле итеп кабул иттеләр һәм инде шуннан башлап без актив катнашабыз шушы эшчәнлектә. Нәтиҗә буларак әйтик, 2022 елда без Казан шәһәре менә шушы ислам илләр хезмәттәшлегенең башкаласы итеп танылды һәм инде ел дәвамында 70 илдән артык безнең яшьләр
катнашты Татарстанның төрле чараларында. 10-га якын зур чара үткәрдек төрле юнәлешләрдә, фән, иҗат, эшмәкәрлек юнәлешләре һәм инде күрсәттек Татарстанны, күрсәттек Рәсәйне, күрсәттек Сәләтне. Әле менә урышмаса февральдә шушы ел, үткән ел һәм гомумән 30 еллык Сәләт эшчәнлегенә нәтиҗә буларак фестивальдә булачак. Ул турыда да әйтеп узыйк без инде. Еллык фестиваль. Ел саен уздырылучы Сәмрух ел премиясе бар. Быел ул 9-нчы тапкыр үткәреләчәк. Һәм ел нәтиҗәләре буларак менә шундый үзебезнең ичке Оскар дип әйтик. Иң яхшы сәлкешне, иң яхшы проектны, кулдашларны танытабыз һәм аларга менә Сәмрух сынын тапшырабыз. Аларның хезмәтенә бәя биреп, аларны пирамида күңел ачу үзәгендә аларның исемнәрен без беләчәкбез. Айгөл әйтеп китте, яшьләр өчен шуннан да бетмәс тикәлмәс мөмкинлекләр булдырылып тора илебез тарафыннан. Нинди грантларга өмет итә ала бүген безнең яшьләребез? Бер-ике теге иң популярларын да әйтеп китсәгез ярый. Бөтенесен дә без санап бетерә алмаячакбыз. Бөтенесен дә санап бетереп булмас аның. Инде яшьләргә килгәндә нәкъ яшьләр өчен дип әйтсәк, ул инде һичшиксез беренче очракта Росмолодежь тарафыннан уздырылган федераль грантлар конкурсында инде физик затлар да катнашалар, яшьләр оешмалары да катнашалар. Һәм инде менә саннарга гына килгәндә дә узган ел өчен генә безнең яшьләр республикага 160 миллионнан артык сум алып кайттылар, шул федераль грантлар аша инде. Әгәр дә инде үзебезнең республикадагы булган мөмкинлекләргә килгәндә, монда инде безнең бердәм грант операторы да булышлык итә. Анда инде безнең яшьләр өчен яшьләргә карата юнәлтелгән проектлар буенча аерым номинациялар каралган. Безнең яшьләр эшләре министрлыгында да үзебезнең грант конкурслары бар. Һәм дә инде әйтеп китәргә кирәктер, бүгенге көндә физик затлар өчен, яшьләр өчен безнең нәкъ тә менә конкурс бара. Алар инде үзләренең заявкаларын, проектларын безгә җибәрә алалар электрон рәвештә. Шуңа күрә көтеп калабыз. Анда инде без ел саен 7 миллион сумны яшьләргә бирәбез аларның үзләренең проектлары өчен инде. Анда инде төрле юнәлешләр, шулай ук социаль проектларда, анда физкультура, спортка багышланганда, шулай ук иҗади якка юнәлтелгән проектларда җиңүчеләр булып игълан ителә. Менә илебез кай вакытта көчле була, ул җәмәгать бердәм булганда, һәм балаларыбызны да менә Тимур әфәнде әйтеп китте, бердәм булырга өйрәтәбез, җыярга тырышабыз. Менә алар бердәм һәм җыйнак булсын өчен иҗтимагый тормышта да актив катнашырга тиешләр бит. Бүгенге яшьләр, алар иҗтимагый тормышта катнашам дип атлыгып торамы, өйрәтергә кирәкме, я булмаса ниндер индивидуальлеккә омтыламы? Чөнки беренче карашка яшьләр психологиясеннән караганда, яшь кеше бер индивидуаль буласы килгән кебек. Әйе. Менә шундый тенденция бар. Шундый тенденция бар. Һәм ул тенденция, минемчә, 90-нчы еллардан башланып киткән иде. Һәм без еш кына теге лидерлык турында сөйләгәндә, менә син лидер булырга тиеш, син актив бул. Артык мавыгып китмәдекме без менә? Бәлки, әмма дә ләкин менә соңгы елларда, 1-2 елда менә алдынгылар хәрәкәте минемчә шулай бер күрсәткеч булып тора, тенденция үзгәрә. Күбрәк коллектив, күбрәк команда турында сүз алып барыла. Нетворкинг дигән сүз уйлап таптылар хәзер. Ничек? Нетворкинг дигән сүзләр. Әйе, менә мөхит турында, файдалы булу турында. Чөнки алай эшләгәндә син үзең дә җиңәсең. Әмма иң беренчедән команда, уртак эш турында уйларга кирәк. Хезмәттән куркмаска кирәк. Минемчә, менә бу фундаменталь кыйммәт. Менә хезмәттән куркмау. Ул бәлки, хәтта менә шул тема бүгенге көнне еш кына яшьләр аерылалар. Шулай бит, 1-2 ел өчен бергә яшиләр дә, аннары аерылып торалар. Бәлки, аның үзәгендә, шул проблеманың үзәгендә менә хезмәттән курку. Чөнки бәхеттә бөтен нәрсә ул синнән көч җәлеп итә. Шулай бит. Һәм бер-береңә карата хөрмәт белән карау, сабырлык. Менә шул әйберләрне балачактан башлап сеңдерергә кирәк менә гаилә хөрмәтләрен алга сөрәсезме? Нәкъ шулай. Менә әлбәттә гаилә кыйммәтләре, традицион кыйммәтләр эшләп.
эшләп бергә, гаилә белән бергә эшләп, балалар әгәр дә балалар бакчаларына килсәк, бергә күбрәк балалар, әти-әниләр бергә гаилә форматында аларны катнаштырабыз безнең проектларда. Әйтик, безнең 60 хәзерге вакытта 60 балалар бакчасы сайланып алынды. Алар теге пилот детский сад, без әйтәбез, пилот балалар бакчалары. Анда хәзер алдынгылар хәрәкәте программасы эшләп килә. Һәрбер балага без тараттык бер көндәлек. Шул көндәлекнең һәрбер битендә аерым бер әкият. Шул әкиятне бала өйгә кайтып, әти-әнисе белән укырга тиеш. Аны укыганнан соң тәрбияче янына килә, сөйләп китә, шуннан наклейка ала, аңа кызык та булырга тиеш. Ләкин аның үзәгендә менә гаилә белән бергә үз шәҗәрәңне белү темаларын, менә алар турында күбрәк сөйләргә дә, ләкин кызык иттереп. Әгәр дә без өйрәтеп сөйләсәк, алай булып чыкмас. Уйнап кирәк. Һәм менә яшьләр сәясәтенә килгәндә, минемчә, шулай ук тагын бер күрсәткеч, ул менә без яшьләр сәясәте турында сөйләп торабыз, шулай бит. Әмма менә һәрберебез үзебез дә катнаштык бит төрле яшьләр оешмаларында. Һәм хәзер дә әллә ни карт түгел. Димәк, минемчә, бу зур күрсәткеч. Әгәр дә яшьләр үзләре катнашалар яшьләр сәясәтендә, аларны анда катнашу гына түгел, аны гамәлгә ашыру. Менә димәк элемтә бар. Гаилә дигәннән безнең заманнашып времдә гаиләләп катнашучылар бармы? Бәлки дуэтлар бардыр. Әлбәттә, инде гаиләләп катнашучылар һәм бәлки көндәш командаларда бардыр, мәсәлән, берсе бер предприятиедә эшли, икенчесе икенче предприятиедә. Андыйлар да бар. Иң яхшысы ул инде әлеге фестивальдә яңа гаиләләр барлыкка килә. Төрле командаларда булып та бер-берсе белән танышып, менә шәхсән безнең үзебезнең командада шундый гаилә бар, алар инде бәләкәй генә кызларын үстерәләр. Гомумән инде менә бүген көнгә алганда безнең командада гына шушы фестиваль барышында 7 гаилә барлыкка килде һәм 23 бәби дип шутладык әле, шулай бу гаилә әлеге көнгә шулай булырга тиеш. Һәм төрле командаларда катнашканнары да бар, шулай гае ир белән хатын көндәш командаларда, ул үзенә күрә шулай ук кызыклы. Ул якта менә сәләтне мин рекордсменнар дияр идем. Сәләткә йөреп гаилә булдыручылар, аннан соң балаларын да сәләткә бирүчеләр буенча, әйме? Соннар юкмы сезнең бүгенге көндә әйтергә? Төгәл әйтә алмыйбыз, ләкин 210-гә якын гаиләне хәзер дә санап китеп була. Һәм алар чынлап та балаларын инде сәләт проектларында, сәләт проектларына алып киләләр, сәләт аланнарында катнаштыралар, сәләт сыйныфларында һәм чынлап гаиләләр барлыкка киләләр. Тагын бер мисал, әле белгәнемчә монда мәктәптә гаиләләп ниндер 1-2 көнгә ялга барулар да каралган. Бүгенге көндә безнең мәсәлән Асылташ мәктәбендә уку процессында бала катнаша, укытучы катнаша һәм гаилә катнаша. Һәм әлбәттә менә шушы әйтик менә мәктәптә һәм гомумән бәләкәч проекты да бар сәләт кысаларында. Һәм менә безнең гаиләләр елга 3-4 тапкыр әйтик ял көннәре форматында аланга чыгалар һәм шушы аланда гаилә программасы барлыкка килә. Менә нәрсәгә юнәлтелгән? Нәрсә бирә ул шул гаиләләргә, балаларга? Бер дулкында булу һәм бер мөхитне булдыру. Чөнки әйтик мәктәптә бер алымнарны куллансак, гаиләдә алар башкача булса, әлбәттә ул теге табигый бармый. Баланың уку-укыту процесслары, баланы үстерү, баланы тәрбияләү, ул бер мөхиттә булырга тиеш һәм шушы мөхитне булдырыр өчен әлбәттә менә шундый аралашу мәйданчыкларын булдырырга кирәк. Һәм программада әти-әни дә катнашалар, айрым әти-әниләр өчен мастер-класслар бар. Барлык гаиләләр бергә катнашкан, әти-әниләр дә, балалар да бергә катнашкан чаралар бар каралган. Һәм теге лагерь алан форматында гына түгел, ел дәвамында алар белән махсус эш алып барыла һәм бу инде үзенең җимешләрен бирәчәк әлбәттә. Безнең ярты минут вакыт калды. Менә Зәңгәр төймәне күрәм, Айгөл ханым, үзе кушып әйтәсе килә бугай. Монда дәвам итеп кенә әйтәсем килә. Ул инде безнең заман белән сәләттә генә түгел, безнең кайсы яшьләр оешмасын карама, шул ук студент отрядларда да гаилә
династиялары барлыкка килә дисәң дә ялгышмамын инде. Һәм инде соннарга килгәндә 24нче ел бит инде ул гаилә елы буларак бит инде Путин тарафыннан игълан ителде. Минемчә без инде ел азагына таба бу статистиканы санап үзебез эшендә аны билгеләргә кирәктер дип саныйм инде. Безнең студиябызда да яңгыратырбыз. Инде вакытыбыз тамам, яшьләрдә көч, энергия һәм заманча караш. Или без нәкъ менә яшьләрнең идеяларына таянып эш итә. Саулашабыз. Күңелегез яшь булсын, яшь булып калсын. Сау булыгыз. Син әле яшьтер, без инде 35-тән уздык.